Көмеш кыңгырау бүген сәяхәттә. Без бүген Минзәлә шәһәренең үзәгендә урнашкан китапханәдә очрашуда булдык. Һәм безнең белән очрашуда Минзәлә гимназиясының 3нче сыйныф укучылары. Сәлам, дуслар. Сәлам. Әйдә, таныштырып кит әле үзең белән. Исемең ничек синең? Минем исемем Самира. Самира. Әйе. Син нәрсәләр белән шөгыльләнергә яратасың? Мин бисердән төрле әйберләр үрәм. Һәм тэквондога йөрим. Син тэквондога йөрүче, бисерлар белән шөгыльләнүче кыз булып чыгасың алайса. Әйе. Афәрин. Әйтәле, синең исемең ничек? Розалина. Розалина, син нәрсәләр белән шөгыльләнергә яратасың? Мин ясарга яратам һәм бисер белән Шулай ук ясыйсың, әйме? әйе. Ә бисердән нәрсәләр ясадың соң әле? Браслетлар һәм алкалар. Аларны нишәтәсең? Бүләк итәсеңме? Әйе. Исемең ничек? Нәргизә. Нәргизә. Бигрәк матур исем. Син нәрсәләр белән шөгыльләнергә яратасың? Мин фортепианода уйнарга яратам һәм рәсем ясарга яратам. Син музыка мәктәбендә шөгыльләнәсең. Әйе. Ничә ел йөрисең фортепианога? 2. Афәрин. Исемең ничек? Минем исемем Латифә. Латифә. Без сине ишетеп беләбез. Син шигырьләр язарга яратасың бугай. Әйе. Һәм мин волейболга йөрим һәм укырга яратам. Афәрин. Китаплар укыйсың, әйме? Әйе. Күбрәк нинди телдә укыйсың? Татарча. Татарча? Әйе. Молодец. Һәм безнең җегетебез Әмирхан. Әмирхан. Әмирхан нәрсәләр белән шөгыльләнергә ярата микән? Башка йөрим һәм шахматлар уйныйм. Молодец. Нинди дәресләр яратасың мәктәптә? Математика һәм татар теле. Әйе, шахмат яратучы малайлар математика яратырга тиеш инде алар, әйме? Афәрин.